Корман авылында яшәүче Әсхат Гыйльмуллин хәрбиләр өчен чираттагы буржуйканы ясый. Көн саен телевизордан ил яңалыкларын күреп, салкын окопта ятучы егетләрне кызгандым ди. Ничек булса да ярдәм итәсе килгән аның. Кул астында булган тимердән җылыткыч мишә ясап карарга уйлый ул. Туңмаган солдат әйбәтрәк сугыша бит инде. Туңгач ул кеше эффект булмаганнан шул бияләйләрен, иләрен киптерсеннәр өчен, җылынсыннар өчен. Моңа кадәр эритеп ябыштыручы булып эшләгән устага мич ясауның бер авырлыгы да табылмый. Икенчесен авылдашы китергән тәгәрмәч дискларыннан эритеп ябыштыра. Буржуйка өстенә махсус җайланма да беркетелгән. Анда хәрбиләр юешләнгән бияләй оек башларын киптерә алачак. Эритеп ябыштыру эшенә яшьләрне дә кушылырга өнди. Шын күңелдән тотынсам, bir көндә берне ясап була. Мин 2 көндә иде, мин пенсионер бит инде, авиттасын мин бик эшли алмыйм. Пенсионерда гына түгел инде, больницага йөрим. Әсхат абый моның белән генә туктарга җыенмый. Әгәр якын көннәрдә тәгәрмәч дисклары китерсәләр, тагын берничә мич ясамакчы. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.